Ajmain, assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz o'tamiz namozdagi bo'lgan xushuq turында. Xushuqni nechik soqlarga degan o'tamiz. Birinchisi namozni sajda qilib o'rnina qarab o'qu. Kiyim bilan o'ynama ham holatni buza turgan butun narsadan saqlanu. Ikkinchisi namoz o'qiganda yilisi kidu. Ул хушуклыкны саклара булыша. Өченчесе намазны укыганда рахатлык хисен тыю. Менә мусулман кешесе намазын хушук хисе белән ушул вакытта гына укый ала. Кайчан ул аны башка эшләрдән үстен күрә. Һәм аны җаны тәне белән бирелә. Намазны яратып җаны тәне белән бирелә дигән. Шул вакытта гына ул хушук белән укыячак. Кайчан намазны ярата. Әгәр ул намазын шул рәвештә укыса, намаз укудан бер рахатлык һәм күңел тынычлыгы алачак. Ягъни намазны яратып укыса, намазны инде тәнен җаны белән тәнен бирелеп укыса, Аллаһ Тәгаләне яратса, Аллаһ Тәгаләнең намазын яратса, уразасын яратса, гыйбадәтен яратса, намазда тынычлык алачак. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бөтен намазында хушуклык белән укый иде. Шуңа күрә аның өчен намаз иң күп рахатлык бирүче гамәл булды. Безнең күпме микән процент рахатлык алабыз микән намазда? Әгәр дә беренче аппаратны куйсак, маташмыйбыз, потому что андай аппарат юк, табылмый андай аппаратны. Әгәр дә һәр бер кеше куйсан инде. Но һәр бер кешенең намазның дәрәҗәсе төрлечә. Biz bir safta okuyuz, bir namazını okuyuz, bir ruku kılabız, bir secde kılabız. No her bir kişinin namazın derecesi üzerince. Bir төсе түгел. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytı: "Миңа хуш буйга һәм хатын кызларга карата ярату хисе салынды. Күңел тынычлыгы намазда булды" дигән. Менә Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem намазда тынычлык тапкан. Ул беренче бәла каза аңар теге хәбәр килсә, тут же даже диедә барганда да диедән төшмичә намазны укыйды теге сразу же. Безнең инде намазны шайтып укысак, безнең инде намазда китмәскә может, потому что авырлык килсә, бәла каза килсә, намазда шул керә инде. Мухаммад Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям нык теге бирелеп укыган, что даже ул авырлыкны, бәла казаны шунда оныткан икән намазда. Менә өченчесе намазны укыганда рахатлык хисен тыю. Дүртенчесе намазны авырсынмыйча уку. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вастагина бис-сабри вас-сала ва иннаха лакабиратун илля алал хашигин." Аль-Бакара сурәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сабыр һәм намаз белән Аллаһтан ярдәм сорагыз." Дәсәктә ул намаз Аллаһка түбәнчелек күрсәтүчеләргә генә авыр түгел, алардан башка кешеләргә авыр гамәл булып тора. Бакара сурәсе 45-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Намаз уку авыр йөк тие. Илля мәгәр кемгә авыр йөк түгел, кем намазны хушук белән, түбәнчелек белән укый. Аңар йөк түгел." Әгәр дә намазда без шушы хушуклыкны югалта башласак, ул безгә намаз авыр нәрсә булып тоелачак, йөк булачак. Шуның өчен шушы намаздагы булган эштәге хушуклыкны сакларга кирәк. Әгәр дә кешенең йөрәгендә хушук, Аллаһка түбәнчелек күрсәтү, аның биеклегеннән курку хисе булмаса, аны өчен намаз авыр йөк булачак. Чөнки йөрәгендә хушук хисе булмаган кеше намаз укудан әҗр-савап өмет итми, һәм шулай аны укымаган өчен җәза алудан да курыкмый. Менә карагыз, менә нәрсә әйтелгән. Намазны хушук белән кем укый? Кем шушы намаздан савапны өмет итә? Һәм укымаган өчен җәзадан курыка. Шу вакытта гына кеше намазны укыячак хушук белән. Кем намазны савапны өмет итеп укымый икән, һәм җәза алудан курыкмый икән, намазны рахатлык хисен тыя алмаячак дигән инде. Хушук белән укый алмаячак. Шуның өчен без намазга басабыз савап өчен, савапны өмет итеп, һәм җәза алудан куркып инде укымасан. Намаз укуның асыл мәгънәсен аңламаганда күрә, аның өчен ул бер авыр гамәл булып санала. Кайбер кешеләр намазы хушук белән укуны дөрес аңламый.
Алар аңлавынча хушук белән намаз уку башны аска ию, башка аска итү, иң өстен җыеру, ягъни мескен кыяфәт ясау. То есть теге артист кебек инде ясыйсың, мескен кыяфәтне булай басып торасың инде. Ләкин бу намазны хушук белән укуны аңлатмый. Киресенчә, икейөзлелек хушугы булырга мөмкин. Икейөзлелек. Тыштан ул күрсәтә булай итеп, теге мескен әштә аның Аллаһ турында ши уйламый инде, мәсәлән. Хузайфа ибн Яман әйткән: "Аллаһка икейөзлелек хушугыннан сыенам", дип әйтә иде. Ана сорадылар: "Икейөзлелек хушугы ничек була соң ул?" Ул әйтте: "Ул тәннең хушуклыгы булып, йөрәктә хушуклык булмау." Безне наоборот бара тиеш инде. Тән белән без басабыз нормально, ничек безгә удобно. Эчтәге хушуклыкны без сакларга тырышабыз. Бер вакытны Гомар ибн Хаттаб муенын аска иеп намаз укучы кешене күрде. Ул аңа: "Эй, муенын аска игән, муеныңны күтәр. Хушуклык ул муенда түгел, йөрәктә", диде. Гомар бин Хаттаб ул мусламаннарның җитәкчесе булды. Ул Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу сахабасы иде инде. Шулай ук Фудаль ибн Гыят та әйткән: "Элекке вакытта кешенең йөрәгендә булган хушуклыкка караганда, агъзалары белән күбрәк хушуклык күрсәтүе начар бер гамәл иде", дип әйтә иде. Хузайфа ибн Яман әйтә: "Динегездә иң беренче югалтачак нәрсә ул хушуклык. Һәм динегездә иң соңгы югалтачак нәрсә ул намаз. Кемдер намаз укыр, намазында бер ни файда булмас. Шундый вакыт килер, мәчеткә кергәч, хушук белән намаз укучы бер кемдә дә күрмәссен", дигән. Диндә иң беренче югалта кешене намазда булган хушуклыкны, андары намазын уж ташлый. Намаз ташласа, аны дине дә югала. Дине югалгач, ул шәһвәткә бирелә. Ул инде хәмер эчәргә может, инде ул кызлар артыннан йөрергә может, һәм башка менә шәһвәт артыннан йөрә башлый. Именно намазның беренче кирәк намазда хушуклыкны сакларга. Хушуклыкны сакласаң, намазы ташламаячаксың иншалла. Намаз укыячаксың постоянно. Сахал, Аллаһ аннан рәхимле булсын, шулай ди, йөрәгендә хушуклык булган кешегә намаз укыганда шайтан якын килми. Хушуклык буенча кеше бүленә 3 төркемгә. Беренчесе, намазда хушуклыкны вообще сакламый. Просто тышкы кыяфәтен күрсәтә. Бер генә процент булса кешенең хушуклыгы, намазы кабул була. Бер генә проценты булмаса хушуклыгы, вообще кабул булмый намазы кешенең инде. То есть намазга басты хушук дигән, ул просто теге анамый, нәрсә анда басып тора инде. Кешеләр басты, ул да басты инде, теге автоматически укый анда инде. Обычно ул әйтә, кеше килә бит инде монда. Аларның гыйлеме юк бит инде, анамый. Кеше булай әйтә, ул да булай әйтә инде, булай әйтә, ул булай монда карый, тегенә карый. Аның хушуклыгы юк йөрәгендә инде. Ул анамый аны. Ул намаз куркыныч, ул кабул булмаска можмы ди намаз инде. Хәтта әз генә булса да хушуклык булса кабул була, хушуклык булмаса кабул булмый. Икенче дәрәҗә, мин уйлыйм инде бездер дип, иншалла, көрәшә торган. Эштә көрәшәбез, хушуклык инде. Тырышабыз, булдырырга эштә инде. Шайтан вәсвәсә кертә, без көрәшәбез, тагын вәсвәсә кертә, уй кертә, тагын көрәшәбез, менә шунда инде. Һәрбер кешенең төрлечә инде. Кемдә уннан бер өлеше хушуклык, кемдә ярты, ярты хәтле җитәргә җитсә, безнең намазына чыгасы килмәс вообще. Хәтта 50% хәтле җитексәк тә инде аны. Өченчесе, тынычланган хәл. Аңар шайтанның вәсвәсәсе вообще керми, ул уже полностью Аллаһка бирелеп укый инде. Аны инде 100%. Ул все Аллаһ белән сөйләшә. Ул уже шит уйлар керми аңар инде. Менә безгә намазда тырышырга кирәк, шушындый хушуклыкны булдырырга. Ул булай гына килми. Тырышлык белән генә килә. Аллаһ Тәала бирүче аны. Аллаһ та Коранда әйтә: "Тырышкан кешегә мин тырышканына карап бирәм", ди. Тырышырга кирәк. Тырышсан, Аллаһ Тәала бирә. Дуга да сора кирәк, Аллаһ Тәала тырышырга да кирәк. Шун белән булды. Субханаклаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум.